Тапшыруыбызны дәвам итеп экраннар алдына Пенза өлкәсе Алиева авылында яшәп килүче хөрмәтле милләттәшебез Хайров Исмаил Сулейман улын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан котлап җылы теләкләрен аңа гаилә әгъзалары җиткерәләр. Гомер атын бүген бер мәлгә генә сине ял иттерер өчен әзрак чабудан туктатыр идем. Юк, бу сүзем картаябыз дигән сүз түгел. Киресенчә, кара әле, икәүләп нинди матур сукмак салып киләбез дияр өчен әйтелә, дип башлаган сүзне яраткан тормыш иптәшегез Наилә апа. Менә инде 36 ел бер-беребез өчен улы таяныч, терәк булып, авыр чакларда да һәм шатлыклы мизгелләрдә дә бергә булып гомер сөрәбез. Төп йортта, әти-әни янәшәсендә тормышыбызны башлап җибәрдек. Хәтерлисеңме, алтыным? Нинди яшьләр һәм җүләрләр идек. Кайнар хисләребезнең олы җимешләре булып безне шатландырып, нәсел дәвамчыбыз, улыбыз Ринат һәм гаилә бизәгебез, кызыбыз Галиябез туды. Бүгенге көндә инде без синең белән нык бәхетле кешеләр, шын шәхесләр итеп тәрбияләгән балаларыбызның шатлыкларына сөенеп яшәп киләбез. Улыбыз Ринат Санкт-Петербург шәһәрендә подполковник дәрәҗәсендә. Киленебез Алсу белән безгә татлы оныкларыбыз Ясмина һәм Аминаны бүләк иттеләр. Кызыбыз Галия белән киявебез Александр Вольск шәһәренең хәрби училищесында хезмәт куялар. Шулай ук безне бәхетле әби-баба итеп, оныкларыбыз Милена һәм Тимурны якты дөньяга тудырдылар. Гомере буе син алтыным гаиләбезнең олы башлыгы булдың. Гаиләңне бер кайчан бер нигә мактандырмадың. Төп йортта яшәп, байтак бер туганнар, дусларны кунак итеп каршылап, һәр вакыт тыгыз аралашып яшәдек. Бүген дә безнең ишек капкабыз барысына да ачык. Син хәзердә ару-талу белмичә үз алдыңа эшеңне алып барасың. Сыкланабыз да, күпләргә үрнәккә дә сине куябыз, алтыным. Кадерле тормыш иптәшем, мин сине чын күңелемнән бүгенге матур бәйрәмең белән тәбрик итәм. Балаларыбыз исән сау булып, уңышлары белән сөендереп торсыннар. Дусларың ышанычлы булсын. Хәвеф хәтәрләр, кайгылар, күңелсезлекләр безнең гаиләне читләтеп узсын. Йөрәгең һәр вакыт сәламәт булып, сөенеп, яшим дип типсен. Мин синең белән бик бәхетле. Син канәгать булсын өчен мин дә барысында эшләргә риза. Әгәр дә тормыш юлыңны минем белән бәйләвеңә үкенмисең икән, мин тагын да бәхетлерәк булырмын. Картлык көнебезгә кадәр тигезлектә яшәргә язсын безгә. Яратам дигән сүземне кабатлыйм кат-кат бүген. Аяз булсын гомереңдә һәр вакыт синең күгең. Рәхмәт җаным, сөяр өчен биргәнеңә дәрт миңа. Туган көндә бүләгем тик зур мәхәббәтем сиңа. Синдәй тормыш иптәшләре меңнәргә тик бер була. Минем кебек бәхетлеләр дөньяга сирәк туа. Күз тимәсен гаиләбезгә, тигез гомер язылсын. Юлыбызга бары бәхет, бары шатлык агылсын. Туган көндә синең күзләреңә карап рәхмәт килә әйтәсе. Насыйп итсен бергә газизкаем 100 яшьләргә барып җитәсе. Сөекле әткәебез, башлап сиңа чын әти була алганың өчен, безнең балачакны матур әкияттә итеп, олы тормышка аяк бастырырга ярдәм иткәнең өчен олы рәхмәт җиткерәсебез килә. Без күпме генә зурлар булып, аерым яшәп, үз гаиләләребез булса да, авыр чакта һаман синең киңәшләреңне көтәбез. Раббым үзе сиңа кылган изгелекләреңнең әҗер савабын күрергә язсын. Безнең сиңа карата мәхәббәтебез дә, хөрмәтебез дә олы. Әтиебезгә 60 тула бүген. Кем ышаныр гомер узганга? Бер карасаң, әле 50 генә диеп булыр иде бит аңа. 60 инде. Утыр яныбызга, бераз гына ялын итәле. 100 яшеңә кадәр әни белән тынычлыкта әткәй җитәле. Күп үтелгән, күп күрелгән инде, бер матур җыр сыман җырланган. Синең гомерләрне яшәр өчен Аллаһыдан тик син сайланган. 2 балаң, оныкларың үсә, яратышып бабай дияләр. Мөмкин булса синең яннарыңа сөенешеп алар киләләр. Уфтанма әле, гомер азагына җиттек икән диеп кайгырма. Юкка барга күңел төшереп син ашыктырып, зинһар картайма. Хөрмәтле Исмаил Сулейманович, юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.
Кош булып балкып кердең син минем күңелемә. Инде ничә еллар без синең белән икәү бергә. Җитәкләшеп тормыш көтәбез, сынауларын бергә үтәбез. Иңне иңгә куеп, гомер юлын бергә узабыз. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Буйга куып җитте инде үсеп безне балалар. Насыйп итсен Ходай аларга да бәхет шатлыклар. Җитәкләшеп тормыш көтәбез, сынауларын бергә үтәбез. Иңне иңгә куеп, гомер юлын бергә узабыз. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Тормыш булгач булгандыр инде төрле чаклардан. Сабыр була белдең син язмыш безне сынаганда. Җитәкләшеп тормыш көтәбез, сынауларын бергә үтәбез. Иңне иңгә куеп, гомер юлын бергә узабыз. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Рәхмәт сиңа улыбыз өчен, рәхмәт җаным кызыбыз өчен. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем. Рәхмәтлемен сиңа шул тиклем, рәхмәт сиңа минем җимешем.